Табигатьнең иң матур мизгелендә, яз сулышы көннән-көн ныграк сизелгән, кояш нурлары тирә-якка җылырак нурларын чәчкән вакытта безнең өчен яшәү өлгесе, тормыш маягы булган иң газиз кешебез, сөекле тормыш иптәшем, кайгыртучан әниебез, назлы, ягымлы нәнәебез Зәлифә Нигъмәтҗан кызы Арысланова матур гомер бәйрәмен, 65 яшьлек юбилеен билгели. Кадерлебез Йонны авылында туып-үсеп, бүгенге көндә Югары Яркәй авылында игелекле, матур гомер кичерә. 65 ел элек дөньяга ямь өстәп, безнең бәхетебезгә син тугансың. Әниебез, дөньядагы барлык назны үз күңелеңә сыйдырган, җан җылысы белән йөрәгебезне җылытып яшәүче әниебезне истәлекле бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз. Безнең өчен син дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы-хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә, тигез гомер яшәгез. Синең күрсәткән игелекләреңне уйлап та, санап та бетерерлек түгел. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа. Сөекле әниебез, әтиебез Рауил белән 43 ел бергә матур гомер кичерәләр. Безгә, өч балаларына, бер кызларына һәм игезәк улларына гомер бүләк итеп, өчебезне дә җил-яңгыр тидерми кадерләп үстереп, башлы-күзле итеп зур тормыш юлына чыгардылар. Бүген тормышта барыбыз да үз урыннарыбызны табып, гаиләләр корып, балалар үстерәбез. Әти-әниебездән үрнәк алып яшибез, Аллага шөкер. Безнең әниебезгә 65 яшь бирмәссең. Кызлар кебек ул, бик чибәр, уңган, кулларыннан гөлләр тама аның. Җан җылысын салып бәйләгән әйберләре күзләрнең явын ала. Ә пешергән аш-сулары, тәбикмәкләре, бәлешләре, пироглары Ашап туйгысыз, телеңне йотарлык була. Кайчан барып керсәк тә, табыны тулы сый-хөрмәт, тәмле ашлары белән сыйлый ул. Кадерлебез! Ходай Тәгалә сине саулыктан аермасын, аяк-кулларың беркайчан да сызламасын. Әтиебез белән бәхетле, тыныч тормышта, шатлык-куанычта һаман шулай безгә кирәк булып, туган йортыбызның яме булып, Сандугачлар кебек сайрашып яшәгез. Безгә биргән яхшы тәрбиягез, хәер-фатыйхагыз, төпле киңәшләрегез, ярдәмнәрегез өчен мең-мең рәхмәт сезгә, сөекләребез! Без сезне бик нык яратабыз һәм түбәнчелек белән баш иябез. Син гомереңне Безгә багышладың. Һәм бүген дә моны аклыйсың. Син, әниебез, безгә үрнәк булып, гомер юлларыннан атлыйсың. Гомерләрең озын булсын синең, бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә, безнең өчен җирдә син иң изге һәм иң кадерле. Сине яратып, хөрмәт итеп, иң изге теләкләр белән Тормыш иптәшең Рауил, кызың Гөлчәчәк, улларың Рамил, Шамил, киленнәрең Ләйсән, Света, оныкларың Аделина, Элина, Камил, Тимур. Хөрмәтле Зәлифә Нигъмәтҗан кызы, истәлекле гомер бәйрәмегез белән без дә сезне тәбриклибез. Алдагы гомерегезнең һәр таңы, һәр көне, һәр киче сезгә исәнлек-саулык, шатлык-куанычлар, күтәренке кәеф алып килсен. Балаларыгызның кадер-хөрмәтләренә төренеп, озак, бәхетле яшәгез! Гомер көянең тәләрендә әти-әни пар чиләк. Тормыш алып барганнар да, балам диеп янганнар да, икесе бергә кирәк. Мөлдерәмә чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни. янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Кошлардай сайрашып үстек гомер көен тәгездә. Чайпалмады пар чиләкләр, бер үк юлдан бер адымда атлауга икегездә. Мөлдерәмә чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Яшәмәдегез дә бит сез әле үзегез өчен. Инде яшәсәгез иде, очырган кошларыгызның тоеп игътибар көчен. Мөлдерәмә чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Түгелмәсен пар чиләкләр, түгелгән тулы булмас. Кайсыгыз булмаганда да, икегез бар чакта кебек өебез җылы булмас. Мөлдерәмә чиләкләр, әле пар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Бирсен Ходай жәлләми. Бирсен Ходай жәлләми.